Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада Азнакайда укытучыларның август киңәшмәсе зур оешканлык белән узды. Шәһәрнең Парус спорт туризм базасында Чатыр-Батыр 2021 республика фестивале уздырылды. Азнакайда ишек алды бәйрәмнәре дәвам итә. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Бүген Азнакайга эшлекле сәфәр белән Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Ул район җитәкчелеге белән берлектә республика программаларының тормышка ашырылуы белән танышты. Шулай ук район активы белән очрашты. Бу хакта тулырак мәгълүматны алдагы атна эфиры аша җиткерербез. Чәршәмбе көнне Азнакайда укытучыларның август киңәшмәсе булып узды. Утырышта 2020-21 уку елы нәтиҗәләре ясалып, алдагы елга бурычлар билгеләнде. Әлеге чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм фән министрлыгы вәкиле Булат Юнысов та катнашты. Яңа уку елы алдыннан меңнән артык укытучы һәм тәрбияче мәгариф оешмалары җитәкчеләре Азнакай районы педагогик хезмәткәрләренең традицион киңәшмәсендә теләктәшлек күрсәтте. Биредә менә безнең яшь нефтчеләребез утыра. Алар алтын балык балалар бакчасыннан килгәннәр һәм үзләренең проектларын тәкъдим итәләр. Әйдә күрсәт әле хезмәтеңне. Лаборант Кәрим безгә кара алтын серләрен күрсәтә. Быелгы август киңәшмәсе бик үзенчәлекле узды. Гомуммилләт бердәмлеген саклау факторы буларак милли тәрбия темасына дискуссия мәйданчыклары һәм секциялар форматында 17 күргәзмә оештырылды. Быел инде безнең белгәнегезчә туган тел елы. Шуңа күрә без быел 36 классны татарча укырга алабыз, җыябыз балаларны. Быел 1 класска безнең 800дән артык бала килә. Шуларның 36 классы, ул инде 609 бала була. Татарча үз телләрендә укыячаклар. Халыклар дуслыгы һәм туган телләр елы кысаларында укучылар һәм тәрбиячеләр туган телдә чыгыш ясадылар. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. Районда мәгариф системасына ярдәм итү буенча федераль һәм республика программалары актив тормышка ашырыла. Шулай ук Татнефть компаниясе Азнакай районында мәгариф үсешенә шактый ярдәм итә. Чара барышында үсеш нокталары мәктәпләре директорлары һәм Квантариум белән килешү имзаланды. Мәгариф үсешенә зур өлеш керткән педагогик хезмәткәрләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. 26 август көнне Азнакайлылар Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Татнефть акционерлык җәмгыятенең Рухият фонды премиясе лауреаты шагыйрь Нур Гариф улы Әхмәдиевны соңгы юлга озаттылар. Нур ага Әхмәдиев белән хушлашырга район җитәкчелеге, каләмдәшләре, бергә эшләгән хезмәттәшләре, авылдашлары, якташлары, туганнары килгән иде. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы язучылар берлеге рәисе Аркаил Зайдулла, Татнефть җәмгыятенең профсоюз оешмасы рәисе Гомәр Яруллин, Хәзинә газетасы редакторы Илшат Мингараев һәм шагыйрьнең якыннары, дуслары мәрхүм турында якты хатирәләр белән уртаклаштылар. Язучы туган авылы Әсәйдә җирләнде. 22 июль Рәсәй флагы көне. Бу көнне ил буенча төрле чаралар уздырылды. Шул уңайдан Татарстан Республикасының иң югары ноктасы булган Чатыртауда тагын бер якты акция булып узды. Биредә яшь гвардиячеләр күркәм эшләр башкардылар. Биеклектә үткәрелгән чаралар хакында алдагы сюжетыбызда күрәсез. Азнакайның горурлыгы булган Чатыртау диңгез үсте тигезлегеннән 334,5 метр биеклектә урнашкан. Биредә берәүләр табигатьнең матурлыгына соклана, икенчеләре җанга сихәт дәва ала. Экокемпинг кысаларында яшь гвардиячеләр тауда өмә үткәрделәр. Ял итү корылмаларын Рәсәй һәм республика әлемнәре төсләренә буядылар. Шулай ук 3 телдә татар, рус һәм инглиз телләрендә мәгълүмат такталары яңартылды. Чатыртауда 15-кә 5 метр зурлыгында Рәсәй әлеме җәелде. Без Россия флагы көненә ел сайын төрле форматта төрле мероприятиялар үткәрәбез. Быел менә безнең бер форматыбыз булып, Татарстанның иң биек нокталарының берсе Чатыртау тауында. Шушы тауда без экокемпинг форматында мероприятие үткәрәбез. Бу инде кичкенә генә субботник.
Инде Азнакайга Солтангалиев урамы 21Б адресы буенча Чатыр тауы һәм илебез әлеме рәсемнәре төшерелгән граффити куелды. Традиция буенча бу көнне яшь гвардиячеләр район халкына Рәсәй әлеме тарихы турында да сөйләделәр. Җәйге җылы айлар башлану белән Азнакайның төрле урамнарында, төрле ишек алларында һәр көнне бәйрәмнәр булып уза. Бу күрше тирәләр өчен вакытны тату һәм күңелле үткәрү, шулай ук көн кадагында торган мәсьәләләрне хәл итү өчен менә дигән мөмкинлек. Мәхмүд Хәсәнов урамында узган очрашу барлык буын кешеләре өчен дә күңелле бәйрәм булды. Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Бала-чага һәм өлкәннәрнең бу бәйрәмгә күпләп җыйналуы Мәхмүд Хәсәнов урамында яшәүчеләрнең бердәм һәм тату икәнлеген күрсәтеп тора. Иркен ишек алдында балаларга уйнар өчен бар уңайлыклары булган заманча мәйданчык, яңартылып түшәлгән юллар, йорт тирәләрен бизәп торучы аллы-гөлле чәчәк түтәлләре — булар барысы да монда яшәүчеләр өчен. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән котлап, районда бара торган социаль үсеш турында сөйләп узды. Хәл итәсе мәсьәләләргә тукталды. 2021 елда республика программасы негезендә районда барлыгы 21 ишек алды төзекләндерелә дип билгеләп узды җитәкче. Алга таба шушы урамда яшәүче юбилярлар, ишек алдын төзекләндерүдә үзләреннән өлеш кертүчеләр район башлыгы кулыннан диплом һәм бүләкләр алды. Асия Миндубаева бу ишек алдында инде 1977 елдан бирле яши. Гомер буе медицина өлкәсендә хезмәт кыйган ул. Ишек алдыбыз бик күңелле, иркен дип сөенде ул. Думыбыз әйбәт. Кыш көне дә алай бик салкын булмый. Менә шуның өчен безнең тысыржы безгә гел кайгыртып тора. Менә хәзер безнең думыбызны ташлыйлар. Бик күңелле. Шушындай бәйрәмнәр һәр елны оештыралар. Рәхмәт яусын, исән сау эшләсеннәр. Азнакайлыларга мәдәният йорты артистлары катнашында бай концерт программасы тәкъдим ителде. Ишек алдында яшәүчеләр уйнап, җырлап, бию бәйгеләрендә катнашып, мул табын артында сыйланып күңел ачтылар. Азнакай шәһәренең Пару спорт туризм базасында эшләүче яшьләр арасында Чатыр Батыр 2021 республика фестивале булып узды. Бәйге нәтиҗәләре буенча лаеклы беренче урынны Арча районы командасы яулады, икенче урында Собалылар, өченче урынга Азнакай районының Әгерҗе авылы яшьләре лаек булды. Бу хакта алда. Чатыр тауга менгән кеше үзенең ни дәрәҗәдә кечкенә зат икәнен аңлый, ләкин тау үзенең биеклеге белән исертеп, олылау хисе бирә, юаныч бирә. Азнакайның горурлыгы булган мәгърур Чатыр тауны популярлаштыру максатыннан оештырылган чарага җыелган командаларны сәламләп, район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов, әлеге чараны оештыруда башлап йөрүче районның аграрий яшьләр оешмасы җитәкчесе Гөлназ Исламовага рәхмәт сүзләре җиткерде. Гөлназ инде икенче тапкыр рәттән Татнефть компаниясе тарафыннан грант тоткан. Гомумән Татнефть гамәви җәмгыятенең районга ярдәме бик зур. 2019 елда аграр яшьләре оешмасы гранты ярдәмендә моны оештырдык, матур гына узды, безгә ошап китте. Һәм 2019 елда без инде грант по Татнефтька яздык та һәм тоже отышлы булып килеп чыкты. Һәм дә без бик шатбыз, аларга бик зур рәхмәт. Безнең Азнакай районын шулай итеп поддерживать итеп торганга, һәм дә инде алга таба да безнең ниятләр бар. Ниятләр зурдан республика күләмендә түгел, бөтен Россия күләмдә популярлаштырырга масштабировать проектны. Шулай ук фестивальдә Татарстан Республикасының аграрий яшьләр оешмасы җитәкчесе Диләрә Шубалова да катнашты. Тауның биеклеге мөһим түгел, авыл яшьләренең нинди биеклекләр яулавы мөһим диде ул. Республиканың төрле төбәкләреннән Арча, Питрәч, Әлмәт, Чистай, Әлкәй һәм башка районнардан килгән командалар тамашачыларга үз визитларын күрсәттеләр. Сүз уңаеннан, Чатыр Батыр фестивале 2019 елда да уздырылып, анда Саба районы командасы җиңүгә ирешкән иде. Көн дәвамында яшьләр бер-берсе белән танышып, аралашып, эш тәҗрибәләре белән уртаклашып, фестиваль көнен истә калырлык итеп үткәрделәр. Татар эстрадасы йолдызлары Салават Миннеханов һәм Гүзәлем башкаруындагы дәртле җырлар кәефләрне тагын да күтәрде. Бүләкләүдән соң командалар масса күләм фото һәм теләкләр өчен Чатыр тауга күтәрелделәр. Бәйрәмдә катнашучылар төшке ашка иң тәмле пылау белән сыйландылар. Тапшыруыбыз ахырында бер белдерү җиткерәбез. 28 августта Актүбә бистәсендәге Татарстан нефтенең 70 еллыгы исемендәге паркта Республика көне Азнакай районының 90, Актүбә бистәсенең һәм Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыклары уңаеннан зур бәйрәм үтә. Программада
16 сәгатьтә оешмалар һәм иҗтимагый берләшмәләрнең иҗат эшләре күргәзмәсе, спорт уеннары, мастер-класслар. 16 сәгать 30 минутта Актүбә бистәсе үзешчәннәре чыгышы. 17 сәгатьтә бәйрәмне тантаналы ачу. 18 сәгатьтә Татарстан Республикасының популяр артистлары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов, Александр Головин концерты. 20 сәгать 30 минутта бәйрәм салюты дискотека. Бәйрәмгә рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Тапшырылбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Образование занимает особое место в системе социально-экономического развития Азнакаевского муниципального района Республики Татарстан. Достойные результаты и положительные тенденции говорят сами за себя. По ряду предметов районные показатели выше республиканских. В этом, без сомнений, заслуга сотрудников управления образования, а также работников школ и детских садов. Более 80 образовательных учреждений занимаются своей основной задачей – обучением и воспитанием подрастающего поколения азнакаевцев. Многое сделано для создания комфортных условий образовательного процесса. Республиканская программа капитального ремонта школ стала знаковым событием для муниципальной системы образования. Активное участие в образовательной жизни принимает глава района Марсель Шайдулин. Ежегодно медалисты, победители и призеры олимпиад и конкурсов всех уровней становятся обладателями именного гранта главы. Поощряются также педагоги, руководители образовательных учреждений, добившиеся высоких результатов. Районный смотр-конкурс «Чулпан» направлен на поддержку одаренных детей, отличившихся в обучении, спорте и творчестве. Педагогические работники школ и детских садов района активно участвуют в конкурсах профессионального мастерства, соревнованиях, выигрывают гранты, что, безусловно, способствует качеству обучения. Район по праву гордится достижениями текущего года. 4 100-бальника, 47 медалистов. Благодарить хотел бы, наверное, учителей, особенно учителей-ветеранов, которые вложили все свои силы, наверное, терпение в вас, чтобы из вас получились такие люди. У вас хороший старт, я хочу пожелать вам успехов и всего самого доброго в вашей дальнейшей жизни. Открыты 4 центра образования цифрового и гуманитарного профилей «Точка роста». В текущем году на базе 7 школ откроются центры естественно-научного и технологического направления. Во всех школах открыты и действуют центры шахматного образования. Большой вклад в улучшение инфраструктуры объектов образования вносит ПАО «Татнефть». Благодаря поддержке акционерного общества в селе Майбагушево, поселках Победа и Актюбинске открыты специализированные лаборатории, где ребята занимаются клонированием растений. Выведенные школьниками устойчивые к болезням деревья и кустарники помогут озеленить улицы городов и поселков юго-востока Татарстана. Все это делается для того, чтобы дети тянулись к науке, изучали фундаментальные темы, могли самостоятельно проводить исследования, приобретать полезные навыки во время практических занятий. Суперсовременные лаборатории оборудованы электронными стелеоскопами, микроскопами, дистилляторами, IT-техникой и оборудованием для селекции и вегетативного размножения растений. Все необходимое для проведения опытов и лабораторных работ было приобретено на средства благотворительного фонда «Татнефть». И большая работа с зелеными насаждениями, вы возвращаете нашей планете дыхание. Интересно построена в районе форма работы с детьми из неблагополучных семей. Ребята закреплены за руководителями и депутатами города и района, которые привлекают их с собой на различные мероприятия, спортивные состязания и курируют их досуг. Этот опыт дал отличные результаты и, безусловно, положительно влияет на формирование молодого характера. Особая гордость района – создание муниципальной психолого-педагогической службы «Гармония», организованной на базе школы номер 7. Сюда всегда могут прийти за помощью родители с детьми. На базе службы реализуется муниципальный проект «Родительский университет», где проводится психолого-педагогическое просвещение родителей. Многое делается для того, чтобы цепочка родитель, педагог, ребенок была крепкой. От этого зависит не только качество обучения, но и психологическое состояние ученика, воспитательный процесс.
В Ознакаево у каждой школы есть родник, за чистоту которого несут ответственность все участники цепочки, на ежегодном празднике родника облагораживая территорию, устанавливая скворечники. У района большой потенциал, много планов, задумок, желание двигаться только вперед, а это значит, что педагогов и их учеников ждут новые победы. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәммәгезне дә экраннар каршына котлы тыңларга чакырабыз. 29 август көнне барыбыз өчен дә якын булган кадерле кешебез, әтиебез, тормыш иптәшем, бабабыз Гайнетдинов Марс Фазлый улына 60 яшь тула. Шушы зур һәм якты бәйрәме көнендә без аңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Әтиебезнең тормыш юлы якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Азнакай районы Йолдыз авылында туып үсә ул. Хәзерге вакытта Үшәлле авылында гомер кичерә. Улы йөрәкле, алтын куллы, гадел һәм кешелекле әтиебез. Ихтирамлы һәм игътибарлы да ул. Әниебез белән пар канатлы булып, безне мәхәббәт җимешләре булган балаларын тәрбияләп, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Бүген без сиңа зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Әти, син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Син балаларыбызга да ягымлы дәү әти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балалар, оныклар игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк булып, озак гомер итегез. Сиңа аяз көннәр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, гаилә шатлыгы телибез. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз улы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә кыенып. Син ышаныч, терәк безгә әти. Без яшибез сиңа сыенып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гөлсинә, балалар Марат, Регина, Гүзәл, Алмаз, оныкларың Айрат, Аяз, Айзат тәбрикләде. Хөрмәтле Марс абый, шушы матур теләкләргә кушылабыз, бүләккә җырны да кабул итегез. Гадел бул, дип дөрес бул, дип тәрбия бирүләрен. Сезнең өчен яшим дип, янылам көйләрен. Әтием, балакаем дип, җанында торуларын. Белсәгез, рәхәтлек
Көчлесең дә тырышсаң да терелер кешем минем. Таянышың булсам иде киләчәкләрдә синең. Әтием балакаем дип җанатып торуларын белсәгез рәхәтлекләрен әтилек булуларының. Әтием балакаем дип җанатып торуларын белсәгез рәхәтлекләрен әтилек булуларының. Белсәгез рәхәтлекләрен әтилек булуларының. Әтилек Зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Тимирияева Гамбәрия Касым кызын дәшәбез. Азнакай районы Яңа юл бистәсендә гомер кичерүче кадерле әниебез, әбиебез Тимирияева Гамбәрия Касым кызына 26 август көнне 60 яшь тулды. Шушы матур юбилей белән чын күңелдән без аны тәбрик итәбез. Әнием дип дәшер кешең булу чын бәхет бит ул. Гүзәл дөньяда иң кадерле якын кешебезгә телим бүген шигырь юлларга. Әни, нәкъ 9 ай кадерләп һәм саклап күкрәгеңдә безне йөрткәнсең. Бераздан соң улыңнан, кызыңнан әннә дигән сүзне ишеткәнсең. Әтиебез белән бергәләшеп өйрәткәнсең тәпик итәргә. Үстердегез, кеше иттегез сез. Телим ихлас рәхмәт әйтергә. Бүген 60 яшь юбилеең, рәхәт җәйдә гүзәл бәйрәмең, якты гомер алда, 100 яшьтә дә, 17дә булсын йөрәгең. Зирекле авылында тугансың син, шунда узган бөтен яшьлегең, 22дә кияүгә чыккансың, бәхет кошы булып әтинең. Гаиләдә сез 4 бала үскәнсез, тату, тырыш, ярдәмчел, эшчән, балачагың өйдә һәм совхозда әти-әнигә булышып үткән. Мәктәптән соң авылдан калгансың, ярдәм итеп булышам диеп, яшьтән кул эшләрен яраткансың, әле дә утырасың бәйләп һәм чигеп. Әти белән 6 ел йөргәнсез, чын мәхәббәт сезнең арада. Төрле чаклар булган, өйрәнгәнсез сынауларны бергә узарга. Әти армияга киткән чакта хатлар язып аны көткәнсең. 38 ел элек әнием ЗАГСта риза диеп әйткәнсең. 1 елдан соң мин тудым, аннан соң авыз салды җир йөзенә энем. Балачакны искә алган сайын күзебездә нур бөркелә безнең. Безнең өчен горурлык булдыгыз, сездән үрнәк алып яшибез. Дөрес тәрбиягезне бирдегез, иркә балалар булып үсмәдек. Җыелышларга гел бергә йөрдегез, нәрсә кирәк барын бирдегез. Өйдәге эш арасында икәү җиләк дөмбәләргә йөрдегез. Әлдә сез бар тик тормыйсыз, тырышасыз, бик күп эшлисез. Һәр кешегә ярдәм кулы сузып матур, рәхәт итеп яшисез. Оныкларыгызны якын итеп, җимешләр диеп, кысып сөясез. Без кайтканда табыннар әзерләп, капка ачып көтә беләсез. Әниебез матурлык ярата, күп чәчәкләр, гөлләр үстерә. Җәен салат, вареньелар ясап, тәмле урамалар пешерә. Бөтен район, шәһәр белә сине, бөтен җирдә хөрмәт итәләр. Ачык караш һәм елмаю белән кычакларын җәеп көтәләр. Сагышларга төрелмәсен иде, тыныч, йомшак, нечкә күңелең. Дөньядагы иң яхшы әни мин беләм, ул син, әнием. Безнең кояшыбыз, эчкерсез син, ярдәм кулың һәр чак сузасың. Балаларың үсеп җитсәләр дә, һаман да борчылып торасың. Үстердегез, без дип яшәдегез, барысы өчен рәхмәт диябез. Бүген исә шушы матур көндә сезнең алда башны иябез. Туган көнең белән котлап, әни,
Шып-шым бәхет сиңа телибез. Әти белән тагын бик күп еллар бер сукмактан атлап йөрегез. Сәламәтлек иң зур байлык диләр. Исән, имин бер үк булыгыз. Чәчкәләргә, кояш нурларына күмелеп торсын тормыш юлыгыз. Иң изге теләкләр белән балаларың Алина, Денис, киленең Эльвира, киявең Андрей, оныкларың Данил, Элина, Кирилл, Илюша кутладылар. Сине котларга куаналар барча балаларың синең белән бергә булганга туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган көнең зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар балаңа җитә җылылыгың изгелеккә тулы күңелең яшәү яме бирә синең күзләр зур көчләргә ия һәр сүзең туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без көчле рухлы газиз әни дә син киң күңелле гүзәл нәнәйдә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без бар баланың игелеген күреп бала койгылары күрмичә озак еллар безне шатландырып исән имин әни син яшә туган көнең белән кайнар котлап зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без туган көнең белән кайнар зур тазалык сиңа телибез безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без безгә гомер биргән бөек кеше улыйбыз бүген сине без Алга таба котлау тыңларга Галиев Фуат Галим улын дәшәбез. Табигатьнең алтынга күмелеп, аллы-гөлле төсләргә уралган көз аенда 2 сентябрь көнне безнең җизнәбез Галиев
Фуат Галимулы үзенең 75 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Ул үзе дә шушы табигать кебек көләч йөзле, бай күңелле, яшь егетләр кебек гел йөгереп кенә йөри. Аның яшәү дәртенә сокланып туя алмассың. Үзенең хезмәт юлын туган җиргә багышлап, үскән җирендә хезмәт итеп, зур үрләр яулады ул. Лаеклы ялда да гел тик тормый, җиргә булган мәхәббәте ташып тора. Розалия апа белән бакчада нәрсә генә үстермиләр. Чәчкәләре күз явын алырлык, җиләк-җимешләре телеңне йотарлык. 75 яшь ул картлыкның уртасы, гомер үтте диеп уйлама. Хатын исән, балаларың янда, бәхетле син җизни дөньяда. Синең кебек беркем ярата алмый оныкларын, Ирек, Әминә, Тәлгать, Тимурны. Синең кебек беркем бирә алмый иркәләүне, назны, сөюне. Кирәк чакта ярдәм кулы суздың шәфкатьле син һәрбер кешегә. Шуңа күрә сине яратабыз, озын, озак язсын яшәргә. Җизни сиңа дөньяның бар рәхәтен, гомернең бәхетлесен телибез. Сине яратып, Илкам, Әлфия, Илшат, Ләлә, Ирек, Миңнур. Бу котлауларга балалар да кушыла. Хөрмәтле Фуат абый, шушы матур юбилейларыгыз белән котлыйбыз. Исән имин яшәгез, бәхетле булыгыз. Гел елмайып йөрисең, ничек кенә сүзләреңне сөйли белеп сөйлисең, тырышасың, булышасың, күңелең иркен синең. Апамның бәхете булды, Аллага шөкер деймен. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Синең урының түрдән, сиңа дигән бәхеткә димәк алдан йөгергән. Һәр эшкә дә булың килә, оста юмарт һәм өлгер. Үзе шаян үткән зирәк, ул бит безнең җизнидер. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанны уңган булган ул безнең җизни. Шулай булсын, җизни син безгә кирәк. Тормышның төрле көнендә булчы гел безгә терәк. Бәхетле булып яшәсең, югалмасын кадерең. Эшләрең гел уңып торсын, озын булсын гомерең. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Менә ичмәсәм җизни, белмим сезнекен инде. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми, туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Туган җанлы уңган булган ул безнең җизни. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барыгызга да күңелле яллар теләп, без сезнең белән саубуллашабыз.